Hörmәтле караучылар, монда миндә кыска гына вакыт шуны әйтәсем килә. Менә ник мин трамвайны күрсәттем. Чөнки бер вакытта мин шулай юл ушына китеп барам, монда бер кеше юк инде, барыбер йөрми. Карасам бер кошелек, аяк белән типкәләп карасам буш. Яри кулга алмадым инде, шуннан әйтәм, каян чыккан инде монда кеше йөрми бит. Шас уйладым, бу трамвайда бер кешенең кесәсенәме, ягъни сумкасына кирип чыкканнар да урлаганнар инде, шуны әйтәм. Шуннан инде бу караклар тәрәзә аша ташлаганнар инде. Tutmasınlar özlərini deyib. Алар шулай эшли дип. Кайсы вакытта ул бер үзе булгандыр бәлки. Карак, алар беренче булса, алар икенче формада эшлиләр. Мин бер кайчан китеп барадырым. Менә шушты кошелек тап шушы җирдә ятадыр. Шуны әйтәс килә. Автобуста бер кайчан китеп барадырым. Теге ГЭС ягына, шул тарафына утырам. Күз алдына менә урысча әйтмешли на уровне глаз карап торам. Шуны аптыратты мине. Теге безне логика өйрәткәннәр. Ирләрнең кулы хатын кызның сумкасында актарынып ашып ята. Мен әйтәм, хатын кызның сумкасына хатын кызы кергә тиеш. Мен аптырадым, бу әйтәм, сәер, бу нәрсә? Шунасын уйма килде. Бу бит карак. Мен шул ахырдым да токтаттым. Шунасын бу, юк, мен гаепле түгел нәрсә дип. Шунас алар беләсезме? Тавышлангач тукталышта, киләсе тукталышта 3-4 егет чыгып киттеләр тукталышта. Миңа шул бер хатын кызмы, шулмы рәхмәт әйтте дә шусын. Сез ни ди? Ихтибарлы булыгыз, чөнки ул сезне ди ятлап калды, сине йөзегезгә бик карап ди. Мен әйтәм, яри. Бездә инде Алла бирсә, очрашмасбыз. Шулай да килә. Менә әйтәсем килә, бигрәк та хатын кызлар сумкага салалар, акчаларын, кошелек, нәрсәләрен. Ник шулай менә? Алыгыз инде, урысча әйтмешли, интимный место. Безне әни мәрхүм кибеткә барса, гафу итегез, югын аладыр, бурлада ди, юктан ничектер резинка белән кыстырып куйган, шундыйны аладыр. Вот. Хәзерге хатын кызлар бигрәк та кызлар имеш сумкага салып, әни мәрхүм, әти мәрхүм әйтәләр, көләләр, культурный дип. Шулай әйтәс килә. Культурный буласыз киләме, әллә акчаларыгыз сак булсын дип уйлыйсызмы? Үзегез сайлап алыгыз вариантын менә әйтәсем килә. Йоклап йөрмәгез, чөнки хәзер бик безнең шәһәрдә бик күп халык йөри, төрле милләт, әйтәсем килми инде берәүне хурлап. Шуна карамасан, инде ихтибарлы булыгыз. Әйберегезне урлаттырмагыз, үзегез йоклап йөрмәгез. Менә рәхмәт тыңлаганыгыз өчен. Файдалы бу киңәш булыр дип ышанамын. Исән сау